Исәмесез, бүген мин Ләке авылында яшәүче Малов Демьян Максимовичның, минем бабаемның шигырьләр җыентыгыннан «Без сугыш ел балаларын» шигырен укып китәм. Без сугыш ел балалары, ашамадык бал майлар, атлар җигеп җирләр сөрдек, 13 яшьлек малайлар. Безнең чорның кызлары киделәр киндер күлмәк, аякларында чабата юкәдән үргән чүбәк. Кышлар озын, урман кисте, сөбәләктә, мартыш бикләнде, эштән кайткач йокладылар, идәннәргә җәелгән чикмәндә. Басуларда чүпләр утап, эшләделәр җәйге көннәрен, олы җәйдә биеп җырлап үткәрделәр Питрау төннәрен. Ач ялангач дип тормадык, малай-кызлар бергә уйнадык. Аулак өйләр саклаганда, шаярып, көлеп туймадык. Үтеп бара безнең гомер, булдык шатлык, кайгыбыз. Киләсе ел бу вакытта булмас инде кайсыбыз.